Эфирден алықлар вақытта студияда Алсу Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Қаралмай тұрған зиратлар бек көп, шының үшін біздің келу бек яқшы енімді. Көмек күш, көл көшірір. Әлмәтілер шәһәрні шиз тартуда бірләштілер. Her bir ailege isenlik, sağlık dileyim, bәхет, şadlıkta, bәхетте, isenlikte, sağlıkta, tegizlikte үстерсеннәр балаларын. Ғойлә қиммәтләре сағында. Республикада халықара ғойлә күнін уздырдылар. Тест вот он буквально 3-4 минуты. Показала одна полоска, инфекции нет. Миңа қоғылмас дейме, қолабызда бүтін дүния спид құрбанларын еске алдылар. Қолабызда экологик 2 айлық қысаларында планлаштырылған икенші зур өме ұзда. Жұмға шембе һәм екшәмбі күнләрендә район һәм шәһәр хезмәтләре, предприятие, оқу йортлары коллективлары кулларына тырма һәм себерке тотып, шәһәр территорияләрен тәртипкә китерергә чыкты. Комсомол паркы һәм Бигеш зиратында аларга без дә кушылдык. Экологик 2 айлық қысаларында уза тұрған ғымым шәһәр өмәсінің бүгін икенче төп шарасы, аның мақсаты яшел зоналарны, җәмәгать киңлекләрен шиз тарту һәм рәткә китерү. Эшләр иртәнге 8-дә бер үк вакытта шәһәрнең берничә төп участогында башланды. Күбесенчә кулдан башкарылды. Катнашчылар газоннарны һәм юлларны былтыргы яфраклардан һәм көнкүреш калдыкларыннан шиз тарттылар. Бу безнең җаваплы җиребез. Елда килеп җыштырабыз, порядок ясыйбыз, үзебезнең җирне всегда чиста тотабыз. Шул так. Кемнәр килдегез бүген ничә кеше? Без 6 мастер килдек. Ямарский цех проезддан җыштырырга, вот үзебезнең территория өчен без җаваплы. Комсомол паркы скважиналарны җир асты ремонтлау идарәсенә беркетелгән территория. Быел бирдә алар икенче тапкыр җыштыралар. Ни өчен сезгә мөһим бу чара? Без үзебезнең шәһәрне всегда чиста тотабыз. Безнең шәһәр безнең өчен бик кирәк. Татнефть безнең өчен барсын да ясый. И без шуның өчен тырышып эшлибез һәрбер әйбер. Өмәләр территорияләрне чиз тарту һәм яшелләндерү буенча комплекслы программаның бер өлеше. Ел сайын экологик 2 айлык кысаларында коллективлар иҗтимагый файдалы хезмәт белән мәшгуль. Оештыручылар исәпләвенчә, бу юлы өмәгә 280-гә якын кеше кушыла. Мемориаль объектларда тәртип урнаштыру экологик 2 айлыкның мөһим өлеше. Бу зиратларның санитар торышында саклый, ата-бабалар рухына хөрмәт тә күрсәтү дип саный катнашчылар. Эштән 20 кеше берделәр. Һәр елның кышында килеп җыштырабыз. Шу бу зиратта инде 6-нчы ел. Каралмый торган зиратлар бик күп, шуның өчен безнең килү бик яхшы инде. Без җыштырмасак берсе дә карамый аны. Күбесенчә нинди чүп-чар эшри бирде? Җир кипкәнме шул чәчәкләр, кырыган ботаклар, шуларны гына җыштырып алабыз. Уртак көч белән 2 сәгать ярым эчендә тәртип урнаштырыла. Шәһәр чисталыгына үз өлешләрен керткән 280-нән артык әлмәтле ярдәмендә барлыгы 260 кубометр чүп чыгарыла. Экологик 2 айлык 31 майга кадәр дәвам итә. Калабыз чисталыгы файдасына эшләргә сез дә кушыла аласыз. 15 майда бүтән дөньяда халыкара гаилә көнен билгеләп үттеләр. Матур бәйрәм көнендә Әлмәтнең гражданлык хәле актын теркәү идарәсендә 9 пар үз гаиләләрен рәсмиләштерде. Бергә бәхетле проекты кысаларында яшь парларга уртак остаханәләргә сертификатлар тапшырдылар. Бу көн күпләр өчен якыннары белән бергә җыелырга, шатлыклы мизгелләрне искә төшерергә һәм бер-береңә игътибар күрсәтү өчен яхшы сәбәп булды. Бәйрәм уңаеннан шәһәр сусаклагычында да җылы чара узды. Ичке халәтне яхшырта торган музыка коралы джемба шулай яңгырый. Элек Африка барабанын оралашу, бәйрәм һәм ритуаллар өчен кулланганнар. Бүген ритмик сугулар тынычланырга ярдәм итә, концентрацияне һәм хәтерне яхшырта ди белгечләр. Ладошкой, хлётка с отскоком внутрь. Да, это бас, только мы не оставляем вот так вот звук, потому что он гасится, а мы с отскоком делаем. И тон. Он делается 4 пальцами, с таким вот согнутой ладонью, тоже с отскоком.
Халыкара гаилә көнне калабызда гаилә ритмында фестивале узды. Чара төрле яшьтәге кунакларны, беренче адымнарын ясаган сабыйлардан алып, зирәк әби-бабайларга кадәр җыйды. Гүзәл Салахова, Казан кунагы. Гаилә халкыбызның гореф-гадәтләрен киләчәк буыннарга тапшыручы иң төп нигезе дип саный. Минем әле хәзердә әнием дә, әтием дә исән сау, Аллага шөкер. Кайнанам юк, иптәшем бар, 2 улыбызны үстердек. 7 ыныгыбыз бар, 1 улыбыз, 6 кызыбыз. Һәрбер гаиләгә исәнлек, саулык телим, бәхет, шатлыкта, бәхеттә, исәнлектә, саулыкта, тигезлектә үстерсеннәр балаларын. Бу чара гаиләнең һәр кеше өчен мөһим урын алып торуын тагын бер кат искә төшерергә, туганнарына һәм якыннарына күбрәк игътибар бирергә мөмкинлек бирә ди оештыручылар. Анатолий Тимиров чарага хатыны һәм 2 баласы белән килә. Бәйрәмнәрне һәм буш вакытны бергә уздыру гаиләбезнең күркәм традициясе ди ул. Вакытларны бергә уздырабыз инде. Ял көннәрне нигә чыгабыз? Күл буена, урманга чәчәкләр җыябыз инде. Тагын нәрсә? Гөмбә. Гаилә көне һәрбер кеше өчен иң якын бәйрәмнәрнең берсе. Нәкъ менә гаиләдә кеше яратырга, кайгыртырга, җаваплылыкка һәм хөрмәткә өйрәнә. Шуңа күрә оештыручылар һәрбер килгән кунакта аеруча бәйрәм хисе уятырга тырышты. Иҗади очрашуда гаиләнең һәр әгъзасы үзенә ошаган шөгыль таба алды. Яшьләр дә, өлкәннәр дә мавыгып, йөрәк төймәләре ясады. Гипсыннарын буяды, шәҗәрә ясарга өйрәнде. Махсус карталар ярдәмендә үзләренең тормышларын анализлады һәм гаилә саклагычлар булдырды. Мы обсуждаем сейчас то, за что мы очень сильно любим и ценим. Без әтиәни, әби-бабаебызның нинди сыйфат белән аерылып торуын анализлыйбыз. Тормышта гаилә әгъзаларының иң көчле якларын аңлау бик мөһим. Шулай без менә шушындый гаилә саклагыча һәм мотивацияны арттыручы открыткалар ясыйбыз. И вот такой вот оберег они будут забирать. Есть еще интересные мотивирующие открытки. Барлык тәүчеләрне зефир һәм үлән чәе белән сыйладылар. Бөгелмәдә гаилә көненә багышланган гаилә фестивале булып узды. Бу көнне яшьләр сарай скверында, квестларда һәм спорт чараларында катнашу өчен балалар белән бергә 40тан артык пар җыелды. Кояшлы көн онытмаслык булып истә калачак. Ул елмаю, көлү һәм чын гаилә атмосферасы белән тулган. Яшьләр сарае янына иң актив әниләр, әтиләр һәм аларның балалары җыелган. Для семей была регистрация на сайте. Гаиләләр өчен беренчеләр хәрәкәте сайтында теркәлү оештырылды. Гаиләләр гариза бирде һәм без аларны монда икенче тапка чакырдык. Шулай ук мәктәпләрдә алар өчен хәрби дисциплиналарга әзерлек үткәрелде. Фестиваль программасында һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль тапты. Гаилә аҗаганы чын хәрбиләштерелгән эстафетага әверелде. Анда гаиләләр бергәләп сынауларны җиңделәр, бер-берсенә ярдәм иттеләр һәм команда ул көч икәнен исбатладылар. Мы очень долго тренировались. Без бик озак әзерләндек. Спорт залына йөрдек, мәктәптә шөгыльләндек, волейболга йөрдек, төрле яктан әзерләндек һәм нәтиҗәдә ярым финалга чыктык. Иҗат иленә сәяхәт квесты аеруча соклану уятты. 10 иҗади мастер-класста һәркем үз куллары белән уникаль бүләкләр ясый алды. Әлеге чара родные, любимые бергәлеге белән бергә оештырылды. Оно существует уже как 2 года. Бу бергәлек Россиядә 2нче елын эшли. Бөтен Россияны кыл. Безнең Бөгелмә җәмәгатьчелегенә ярты ел һәм без бергә булган вакытны әтиәниләр һәм балалар белән генә түгел, әби, бабайлар белән дә үткәрәбез. Мастер-класслар, төрле күргәзмәләргә походлар үткәрәбез. Озакламый гасыр буена үскән нарат янына һәм Пугачев мәгарәләренә походка чыгачакбыз. Чара БИЮ диджейлары белән оештырылган дискотека һәм шәһәрнең актив гаиләләренең иҗади номерлары белән тәмамланды. Айсылу Миңнебаева, Ян-Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 17 май бөтен дөнья СПИД корбаннарын, алынган иммун дефициты синдромыннан үлүчеләрне искә алу көне. Медицина үсешенә карамастан кешенең иммунодефициты вирусы җитди куркыныч булып кала. Аңа каршы төп корал хәбәрдарлык һәм уяулык. Теманы хәбәрчебез Алса Әхмәтҗанова дәвам итә. Май айының һәр 3-нче якшәмбесе ул СПИДтан үлгән кешеләрне искә алу көне. Шул форсаттан файдаланып, менә яшьләр сарае каршыда шушындый тест автомобиль тора. 5 минут вакытны ала әлеге процедура. Форсаттан файдаланып, мин дә үземне тикшерергә булдым.
Әлмәт үзәгендә танылган символикалы ак микроавтобус эчендә стериль мобиль лаборатория. Акция процессны мөмкин кадәр гадиләштерү өчен оештырылган. Тест бушлай аноним рәвештә үткәрелә. Нәтиҗә берничә минуттан соң әзер була. Аңардан тыш табиблар һәм волонтерлар әлмәтлеләргә куркынычсызлыкның төп кагыйдәләрендә тагын бер кат искә төшереп узды. Хәзерге тормыш шартларында саксызлык аркасында да әлеге инфекция белән зарарланырга мөмкин, ди белгечләр. На сегодняшний день проживают с этим диагнозом. Бүген Әлмәт районында 1292 пациент бу авыру белән исәптә тора. Дәвалау терапиясе сыйфатлы, актив тормыш алып барырга мөмкинлек бирә. Именно качественную, активную жизнь для того, чтобы они также оставались и остаются членами нашего общества. Әлмәттә узган тест мобиль акциясе шәһәр халкының сәламәтлек мәсьәләләренә җитдирәк карый башлавын күрсәтте. СПИД үзәге белгечләре бер атна эчендә 221 кешене тикшергән. Бүген яшьләр үзәге янында 50дән артык кеше тест узды. Заняло буквально 5 минут. 5 минут эчендә тикшерендем һәм менә җан тыныч. Бармактан кан алалар, тест 3-4 минут эчендә ясалам. Бер полосаны күрсәтте, инфекция юк дигән сүз бу. Тест вот он буквально 3-4 минуты. Показала одна полоска, инфекции нет. Можно жить спокойно. Я думаю, что это здорово, когда есть такой... Мондый кан тапшыру мөмкинлеге булганда бик яхшы дип уйлыйм мин. Үзеңнең ВИЧ статусын белү мөһим безнең заманда. Аеруча ирекле тәрбия вакытында гел тикшеренеп торырга кирәк дип саныйм. Статус и, как говорится, спать спокойно, что у тебя действительно отрицательный он. Бүген ВИЧ диагнозы ул хроник авыру. Үз вакытында ачыкланганда һәм дөрес дәваланганда кешегә тулы озын тормыш алып барырга, сәламәт балалар үстергә һәм эшләргә мөмкинлек бирә, ди табиблар. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт музыка күлияты коллективы исемен ғырур йөртүче татар композиторы Фәрит Яруллин каберенә зиярат кылдылар. Ул Бөек Ватан сугышы вакытында Витебск өлкәсе өчен барган яуларның берсендә хәлак була. Аның җәсәде Рылинки мемориаль комплексындагы солдат каберлегендә. Сәяхәт барышында Белоруссия мәдәният, мәгълүмат, спорт һәм туризм хезмәткәрләре һөнәри берлегенең Витебск өлкә оешмасы һәм Россия мәдәният хезмәткәрләре профсоюзының Татарстан Республика оешмасы арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Профильле уку йортлары коллективы белән очрашу узды. Сәяхәттә хезмәттәшебез Рәдифә Нугманова да булып кайтты. Мы рады вас приветствовать на гостеприимной Дубровинской земле. Биредә Фәрит Яруллинны беләләр. Тирән ихтирам белән аның истәлеген кадерләп саклыйлар. 2017 елдан Дубровна каласындагы балалар сәнгать мәктәбе аның исемен йөртә. Биредә рәсем, музыка һәм бию сәнгатенә гашык балаларны татарның бөек композитор исеменә лаек булырга тәрбиялиләр. Мәктәп янында урнашкан композитор бюсты янында якташыбызны искә алу тантанасы узды. Дубровна шәһәрендә урнашкан балалар сәнгать мәктәбенә 2017 елда Фәрит Яруллин исеме бирелә. Шул ук елны биредә бөек татар композиторы истәлегенә менә шушындый һәйкәл куела. Бүген биредә Фәрит Яруллин исемен йөртүче Әлмәт музыка күлияте коллективы чәчәкләр сала. Фәрит Яруллинга озак яшәү иҗат итү насыйп булмый. Аның гомере татарның беренче балеты Шүрәлесендә дәвам итә. Әсәрнең премьерасы 1941 елның җәенә планлаштырылган була. Тик көтмәгәндә фашистлар Германиясе илебезгә басып керә. Татарның миллионлаган уллары кебек үк Фәрит Яруллин да Бөек Ватан сугышына китә. Лейтенант Укчев взвод командирына 2 тапкыр иң кан койгыч сугышларда Сталинград, Курск дугасында исән калу насыйп була. Аннан Яруллин взводы Көнбатыш фронтта Мәскәү-Минск шоссесы буйлап һөҗүм итә. Белоруссияны азат итә. Тормыш иптәше Галина һәм кызы Наиләгә килгән соңгы хаты 1943 елның 31 июлендә языла. Шүрәле балетының премьерасы Казанда 1945 елның мартында була. Аннары балет Санкт-Петербургта, Мәскәүдә куелачак. Яруллин музыкасы Европа башкалаларында яңгыраячак. 58 елда Шүрәле балетына музыка өчен Фәрит Яруллин Тукай премиясе белән бүләкләнәчәк. Туганнары бу елларда аның язмышын ачыкларга тырышачак. 80 еллар уртасына чаклы ул хәбәрсез югалган солдат булып кала. Нәкъ шул елны Казанга Белорус эзләүчеләреннән хат килә. Фәрит Яруллинның туганнарын эзлиләр. Аның исеме Витебск өлкәсенең Яңа Тухиня авылы янындагы тугандаш хәрби каберлек өстендәге Тыйнак обелискта. Үлем көне 43 елның 17 октябре. Бу вакытта Шүрәле балет авторына нибары 29 яшь. Үзе сыман ук яшь ир-егетләр, өлкән солдатлар белән ул Мәскәү-Минск автомагистраленең 599 чакрымында
янында туганнар каберлегендә мәңгелек тынлыкта ята. Хатирәләр белән уртаклашканнан соң каршы алучылар безгә үз осталыкларын күрсәтте. Мәктәпнең баянчылар ансамбле безнең өчен концерт программасы әзерләгән иде. Беренче булып яңгыраган җыр мәктәп укытучылары иҗат иткән гади совет солдаты. Татарның бөек улы Фәрит Яруллинга атап махсус язылган. Безнекеләр дә буш кул белән килмәде. Бер үк шәхеснең исемен йөртеп, уртак мәдәнияткә хезмәт итүче Әлмәт музыка коллеҗы шулай ук концерт программасын әзерләп тәкъдим итте. Күчтәнешкә үзебезнекеләр булдырган ноталар җыелмасын милли ризыгыбызны тапшырды. За годы оккупации враг уничтожил здесь более 14 тысяч человек. Бу урында 10 мең совет солдаты җирләнгән. Араларында берсе Фәрит Яруллин. Әлмәт музыка коллеҗы делегациясе Рылинкадагы мемориаль комплекска чәчәкләр салып, һәлак булган милләттәшләребез, якташларыбыз, ватандашларыбызны 1 минут тынлык белән искә алды. Сәяхәт барышында Витебск каласының Иван Солертинский исемендәге дәүләт музыка коллеҗында да булдык. Уку йорты белән таныштык, үзебез белән таныштырдык һәм анда укучы студентларның иҗатын күреп сокландык. Бергәләп уртак тарихыбызны тәшкил иткән бөек ватан сугышы каһарманнарын уртак җыр аша искә алдык. Әлбәттә, Витебск каласы белән дә танышып өлгердек. 1083 көн фашистлар оккупациясендә булган бу калада 180 мең кешенең 18-е генә каланы азат иткән совет солдатларын каршы ала. Кызыл Хач оешмасы комиссиясе аны үле шәһәр буларак билгели. Шулай да Витебск халкы аны кабат тергезә. Бүген биредә күп санлы уку йортлары, сәнгать предприятиеләре эшли. Бүгінгі шарылышта шулар еді. Мен Алсыныр Ева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.